Хәлләрегез ничек? Габдулла Тукай, су анасы, җәй көне, ыссы һавада, мин суда кыенам, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, чумам, башым белән суны сызам. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага, карасам. Бер куркыныч хатын утырган басмада, көнгә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак. Шул тарак берлән утыра, тузгыган сачын тарап, сачларын үргәч тарап. Сикерде төште суга ул, чумды да китте, тамам юк булды күздән шунда ул. Инде мин әкрен генә килдем дә, кердем басмага, җырын оныткан ахры, калган тарагы басмада. Як-ягында һич кешедә юклыгын белдем дә мин, чаптым авылга, тарак